Дәүләт Советында Фәрит Мөхәммәтшин ветераннар арасында үзешчән башкаручыларның Балкыш фестиваленың оештыру комитеты утырышын уздырды. Кремльдә Россия Федерациясе һәм Татарстанның дәүләт бүлекләре һөнәр ияләренә тапшырылды. Әлеге һәм башка темалар турында тулырак парламент хәбәрләрендә. Алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Республиканың төп финанс документы беренче укылышка әзер. Бюджет, салымнар һәм финанслар комитеты утырышына парламентарийлар 2024 елга һәм план чорына Татарстан бюджеты турында закон проектын хуплады. Ул инде парламент комитетларында карау процедурасы узды. Профиль комитетында закон проекты буенча җыелма бәяләме кабул ителде. Утырышны ачып бюджет, салымнар һәм финанс комитеты рәисе Леонид Якунин республика бюджеты проекты турында фикер алышуда якындагы 3 елга барлык парламент комитетларында, фракцияларда, парламент тыңлауларында, шулай ук республика башкарма органнарында һәм муниципалитетларда 1000ннән артык кеше катнашты дип билгеләде. Безнең комитет барлык килгән тәкъдимнәрне анализлады һәм гомумиләштерде, диде ул. Билгеле кыенлыкларга карамастан тәкъдим ителә торган бюджет социаль өстенлекләрне саклый. Закон проектын тәкъдим иткән Татарстан Республикасы финанслар министры Радик Гайзатуллин алдагы 3 елда салым һәм бюджет сәясәтенә федераль законнарның үзгәрешләре сизелерлек йогынты ясауын билгеләп үтте. Дәүләт Советында Фәрит Мөхәммәтшин ветераннар арасында үзешчән башкаручыларның Балкыш 8-нче республика фестиваленың оештыру комитеты утырышын уздырды. Асылда чираттагы фестивальгә старт бирелде. Зона этаплары 2024 елның мартыннан алып апрельгә кадәр узар дип көтелә. Йомгаклау этабы киләсе елның маенда була һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 79 еллыгына багышлана. Бүгенге көндә бу Татарстанда өлкән яшьтәге кешеләргә ярдәм итү буенча иң зур иҗади проект дип билгеләде Фәрит Мөхәммәтшин. Шушы еллар эчендә фестиваль республикабызның мәдәни тормышында үз урынын тапты. Парламент җитәкчесе ассызыклаганча, мондый фестивальләр өлкән яшьтәге кешеләрнең иҗади сәләтләрен үстерүгә һәм буш вакытын оештыруга ярдәм итә. Балкыш фестивале Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов, муниципаль хакимият җитәкчеләре, профильле министрлыклар һәм ведомстволар ярдәмендә үткәрелә. Кремльдә Фәрит Мөхәммәтшин Россия Федерациясе һәм Татарстанның дәүләт бүлекләрен төрле тармак һәм һөнәр ияләренә тапшырды. Нәкъ менә алар үз эшенең осталары һәм республика горурлыгы Ольга Ерофеева һәм Ольга Гончарова Казан дары заводының 6-нчы цехы хезмәткәрләре, әлегә 2-нче дәрәҗә ватан алдындагы казанышлары өчен ордены медале ияләре. Думаю, что мы все-таки заслужили. Пороховой завод помогает всем, чтобы был мир, не было войн. И все для этого делаем сейчас, чтобы победить все войны. Республика клиник хастаханәсенең бүлек мөдире Әлфия Одинцова хәзер Россия Федерациясенең атказанган табибы. Танылган язучы, сатирик, Шаян журналы мөхәррире Алмаз Хәмзин фидакар хезмәте өчен медаленә лаек булды. Фәрит Мөхәммәтшин дәүләт бүләкләре ияләрен тәбрикләде. Парламент рәисе нәкъ менә шундый кешеләр үрнәк һәм горурлык икәнен белдерде. Но здесь самый цвет каждой отрасли, каждого предприятия, каждого направления деятельности. Вам огромное спасибо от имени руководства Республики Татарстан. Вы пример, мы показываем вас, будем говорить об этом. Не стесняйтесь надевать те медали, ордена и награды, которые будут и сегодня вам вручены. Вы их заслуженно получаете. Иң мөһиме, аларның гаиләләре, балалары һәм оныклары хезмәт батырлыгы һәм батырлык үрнәкләре белән горурлана ала. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.